Исәнмесез, хөрмәтле абитуриентлар. Бүген без сезнең белән татар теле һәм әдәбияты буенча булачак имтиханга консультацияга җыелдык дип әйтик. Әлеге имтихан безнең ике юнәлеш буенча каралган. Аларны без сезгә рус телендә бирдек. 44.03 һәм 05 белгечлеге буенча ул педагогик белем бирү һәм ике профильле ул туган татар теле, әдәбияты һәм инглиз теле буенча көндезге бүлеккә укырга керүчеләр өчен имтихан. Икенчесе 44.03.01 белгечлеге буенча шулай педагогик белем бирү, татар теле һәм әдәбияты буенча һәм образовательный технологиялар дип язылган монда дистанцион белем бирү технологияларын кулланып укыту буенча читтән торып уку бүлегенә керү өчен имтиханнар турында сөйләшәчәкбез. Һәм алдан әйтеп китәргә тиешбез. Имтихан тест формасында үтәчәк һәм алар сайтта билгеләнгән расписание буенча алып барылачак. Сез аларны карап барырга тиешсез. Һәрберегезнең укырга керү өчен гариза биргән һәр кешенең үзенең шәхси кабинеты бар, личный кабинет. Анда инде сезнең имтиханнар, мөһим даталар һәм ниндидер программаларга ссылкалар биреләчәк һәм имтихан башланганчы сезнең электрон почтагызга, ягъни гаризагызда күрсәтелгән электрон почтагызга сезнең логин һәм пароль киләчәк экзаменга керү системасына. Ягъни игътибар итегез, сез үзегезнең шәхси кабинетыгызга бер логин һәм пароль белән керәсез һәм имтихан бирер өчен башка логин һәм пароль белән керәсез. Ягъни игътибар итегез, алар төрле. Сез менә шушы килгән имтиханга дип килгән пароль һәм ссылка белән үтәргә тиешсез һәм әлеге сылтамадагы паролегезне үзегез алыштырырга тиешсез үзегез генә. Шушы логин һәм пароль белән сез билгеләнгән көнне имтиханга керергә тиешсез. Һәм ул бер генә тапкыр бирелә, игътибар итегез, ягъни онытмаска, югалтмаска. Ягъни сезнең үзегезнең шәхси кабинетыгызда анда әйттем инде информация бирелгән һәм уң яктан аерым кнопка булачак, сдать онлайн дип язылган һәм шунда логин паролегезне кертәсез һәм начать тестировать дигән кнопкага басасыз. Сез тестированиене башларга дигән кнопкага басу белән вакыт санала башлый, игътибар итегез. Ягъни имтиханны бирү өчен бер генә русча әйтсәк попытка дип әйтәбез инде, бер генә мөмкинчелек бирелә һәм әлеге экзаменга керү расписание буенча ачыла, ягъни расписание 2 көн алдан имтихан булачак, көнгә 2 көн кала, сез кереп аны эшли алмыйсыз. Ягъни расписание буенча сәгать ничәдән ничәгә дип куелган, нинди көнне шул вакытка гына кереп сез эшли аласыз. Шушы системага керү белән әйттем бит инде сезгә, вакытны счетлый башлый, саный башлый һәм әлеге вакыт 1 сәгать вакыт бирелә сезгә. Һәм тагын мөһим әйберләр инде монда яңадан бирү, ягъни пересдача дигән әйбер каралмаган һәм билгеләнгән вакытның бетүенә сәгать ярым кала алдан керү кирәк. Ягъни инде соңга калып кергә ярамый, сез вакытны игътибар белән санарга тиешсез, исәпләргә тиешсез. Хәзер инде гомум сораулар шулар. Ахырда без сезгә телефоннарны биребез һәм гомумән кабул итү комиссиясенең телефоннары сайтта бар. Сез ниндидер аңлашылмаган сораулар, өстәмә мәгълүматлар буенча аларга мөрәҗәгать итә аласыз сорап. Менә ниндидер башка сорауларыгыз булса,
Eğer de nedir işçilik boyunca, prosedura boyunca konkret sorularını siz indi kuratorlarga bire alasız. Iň ahyrda sizge telefonlaryny körsetirbiz. Demek tagyn bir tapkyr esigizge düşürebis. İmtihan raspисание boyunca bula. İmtihanny baratyk bir tapkyr gana berge mümkin. İmtihan bir üçün bir sagat wagt berile hem imtihanny ötüw üçün, ýagny testni ötüw üçün sizning özüňizniň loginiňiz hem paroliňiz bula. Ol şahsy kabinetiniň login hem parolinden aýyrmaly diýip eýtäbis. Tagyn bir isge iň muhim momentlaryny sizning esigizge düşürebis. Şundan kile hazır indi tagyn bir tapkyr muna slaýddagy siz özüňizniň ekranlaryňyzda göresiz belgişlikleriniň isimleri. Ýagny muna bu iki şifr bilen belgilengen. Birinçi sanyň kündüzgi bölükge, ikincisi şitten turup oku bölügine. İkisi de test rewşinde ötüle, ikisinin de işteligi bir. Şoňa görä olar bir näse bilen de aýrylmy diýip eýtäbis. Kündüzgi bölükge siz bilesiz rus dili hem jemgyýet bilimi, обществознаниеdan test, gafitygiz ýigi, birden döwlet imtihanlarynyň netijeleri hem test netijesi boyunca kiresiz. Şitten turup oku bölüginde 11-nji sınıftan soň kilgenler şulaýyk ýygy rewşinde rus dili hem обществознание, jemgyýet bilimi boyunca bilgilerini bire hem test öte. Şulaýyk bizning şitten turup oku bölüginde gumum bilimden tyş, mekdepdäki gumum bilimden tyş professional bilim aluşylar, ýagny orta professional bilim aluşylar da kile ola, hem köpüçrak olar kile. Bu indi училище, техникумlar tamamlagan kişiler hem olaryň Rusça aýtkanda sredне специальный, sredне профессиональный образование turundagy tanyklygy bolgan kişiler. Olar indi özübizniň işki imtihan bilen rus dili hem jemgyýet biliminden şulaýyk test işlep, iştegi işki imtihan boyunça bire alalar. Şulaýyk aligi tür kategoriýa kişiler, ýagny umumy bilim, professional bilim algan kişiler alarynyň diplomundagy disiplinalar bilen bizning okutup planlaryndagy disiplinalar tury kelgen uşakda işte 6 aýly oku ýylyna tägwe ite alalar. Ansy indi okuga kirgeç biri attestasiýa rewşinde. Demek şitten turup oku bölüginiň mümkinlikleri şunday. Hem munda жэшинде с использованием дистанционных образовательных технологий diýen eýbir berilgen. Ol indi oňata bizning köp uşakda küzgi sessiýalar distansiýon rewşde öte. Ol indi birneçe ýyldan, birneçe ýyl rätten kile. Şoňa görä indi ol bizning oku planlarynyň başynda isiminde ýazylgan. Bu şuşuny oňata. Ýagny sessiýa wagtlary kosydyr ülüşanyň distansiýon, kosydyr ülüşi kilip okuny küz aldy. Elbetde indi bu epidemiologik situasiýany hesapga almaganda. Gumum bilgiçlikler boyunça şuşy. Hazır indi ýoňa slaýdka köşäbis ol testlarynyň sorawlarynyň beriliş tertibi. Testlar siz 5 blokdan bulaşak testlar. Hem şuşy 5 blok içinde şuşundy ýönelişdägi, şundy tematik ýönelişdägi testlar göralgan. Meselen birinçi bölükde ol fonetika, orfografiýa hem puntuasiýa. Ýagny tatar diliniň fonetikasyna, orfografiýasyna, puntuasiýasyna görälgen sorawlar berilgen. Testlarda bir soraw kile hem ona 4 jogap kile. Siz şuşy 4 jogapdan dürüst jogapny soýlarga tiýişsiz. Emma goýsy bir uşaklarda jogap birneçe bolarga mümkin, dürüst jogap. Şoňa görä indi anda jogaplar variantlary berilip, siz özüňiz dürüst diýip soýlaganyny bilgilerge tiýişsiz. İkinçi bölük til bilimi, şulaýyk leksikologiýa hem leksikografiýa bölügi. Üçinçi blok grammatika, morfologiýa, sintaksis boyunça berilen sorawlar. 4-nji hem 5-nji bloklar ol edebiýat boyunça, edebiýat taryhy, edebiýat teoriýasy boyunça, ýagny 4-nji bölükde edebiýat teoriýasy, halyk awuz ijady türüne temalaryna koragan sorawlar kile. 5-njisi ol edebiýat taryhy, edebiýat şerh hem giroýlar,
edebiyat, yazışı hem şiir. Yani күрәсез монда шактый гына киң сораулар бирелә. Шулай әйтеп китәргә кирәк. Әдәбияттан, мәсәлән, соңгы параграфка караган, соңгы пунктка караган сорауларда Башкортстан әдәбияты буенча, Башкортстаннан чыккан күренекле әдипләр буенча да сораулар бар. Шулай ук әдәбият теориясендәге мәктәптә үткән, мәктәп программасында үткән теоретик төшенчәләр, халык авыз иҗаты буенча да, ягъни сораулар шактый киң һәм кызыклы дип әйтергә кирәк. Инде сезнең өчен кызыклы булыр дип уйлыйбыз. Ягъни сез әзерләнгәндә шушыларны исәпкә алырга тиешсез. Яңа күренешләрне, тел белемендәге, әдәбият белемендәге күренешләрне исәпкә алып әзерләнергә тиешсез. Тагын бер тапкыр әйтәм, сезгә тест эшләр өчен бер генә сәгать вакыт бирелә. Менә сез шушы 5 блокны да үтеп чыгарга тиешсез. Гомум программа сайтта эленгән, безнең таләпләр абитуриентлар өчен сез алар белән дә таныш булырга тиешсез. Ягъни безнең менә бу төр имтихан бары тик тест эшләүдән тора. Моңа кадәр абитуриентлар безнең сочинение язалар иде, инша язалар иде. Бу әлеге шартларда мөмкин түгел, шуңа күрә инде без менә быел сезнең белән бергә тест эшләргә мәҗбүрбез дип әйтәбез. Алдагы слайд күрәсез, ул безнең бәйләнеш өчен телефоннар. Монда кафедраның 2 укытучысы телефоны Нурия Османовна Халиуллина, филология фәннәре кандидаты, татар теле һәм әдәбияты кафедрасы доценты. Аның телефон номерлары. Ул сезгә тел белеме буенча консультациялар бирә ала, әгәр дә сорауларыгыз булса. Икенчесе ул минем телефон. Альбина Габитовна Халиуллина, шулай филология фәннәре кандидаты, татар теле һәм әдәбияты кафедрасы доценты. Сорауларыгыз булган очракта сез шушы телефоннарга мөрәҗәгать итә аласыз, WhatsApp-ка яза аласыз. Менә бүгенге консультация нәтиҗәсендә дип әйтик инде, ниндидер аңлашылмаган, сездә кыенлык тудырган сораулар туса, безгә бәйле, имтихан эчтәлегенә бәйле, ниндидер уку процессының эчтәлегенә бәйле сорауларыгыз булса, мөрәҗәгать итә аласыз. Гомум алганда, имтиханны биреп чыгуыгызга без бик өметләнәбез. Безнең белгечлекне сайлаганыгыз өчен зур рәхмәт әйтәбез. Һәм киләчәктә туган телне һәм башка телләрне, төрки телләрне өйрәнүгә дә омтылышыгыз көчәер дип уйлыйбыз һәм без инде сезне үзебезнең студентлар сафында күрергә телибез. Имтиханда сезгә уңышлар телибез һәм әлбәттә сәламәтлек телибез. Шуның белән без бүгенге очрашуыбызны тәмамлыйбыз. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Сау булыгыз.